Акбарсдомнан Qozondagi фатирларга ипотека 3,9% башлап, һәр кем өчен һәм бөтен чоргада. Переболели у нас, получается, в марте месяце. Наиля Шахабиевага 65 яшь. Март айында коронавирус белән авырган. Ветераннар госпиталендә 24 көн ятып чыга. Бу ширне кабат йыктырсам, организмым түзә алмаз дип куркам. Шуңа прививка ясатырга булдым ди. Сулап булмады, жыклап булмады. Это, в общем, бик авыр. Анда кешеләр тоже не очень-то. Ирем кичә тоже прививка ясады. Бөтен туганнарым. Наиля ханым Татарстанда коронавируска каршы прививка ясаткан миллионынчы кеше булды. Сугыш ветераннары госпиталендә ковидтан вакцина алучылар саны көненә 200-дән арта. Привито 7,5 тысяч пациентов. 7,5 кеше гам-ковид-вак, 329 спутник лайт, 50 ковивак, 1050 ипивак коруны ясатты. Безнең сырхауханәдә генә дә якынча 10,000 кеше прививка кадатты. Шуларның 7,000-е икенче дозасында. Вакцинаны кабат ясатырга килүчеләр дә бар. Татарстан буенча аларның саны 2282 кеше. Очень много случаев. Танышларым арасында авыручылар күп. Безнең йортта 150 кеше яши. Шуларның 4-се ковидтан үлде. Яшисем килгәнгә ясатам. Прошли первые прививки. Беренче тапкыр прививканы 7 ай элек кадаттык. Бүген кабат ясатабыз. Сәламәт буласы килә. Үзебезне саклап, якыннарыбызны да саклыйбыз бит. Татарстанда миллионнан артык кеше коронавируска каршы прививка ясату яхшы күренеш, әмма күмәк иммунитет булдыру өчен бу гына җитми. Тагын шуның кадәр үк кеше вакцина ясатырга тиеш. Бүген Татарстанда 153 прививка ясату пункты эшли, вакциналары даими рәвештә килеп тора. 1 миллион татарстанлы прививка ясаткан икән, димәк бу 18 яшьтән өлкән булганнарның 33% дигән сүз. Күмәк иммунитет булдыру өчен 60% кирәк. Вакцина ясатучылар саны кими. Әле июль аенда көненә 18 меңләп кеше прививка кадатса, бүген бу сан 5 меңнән артмый. Ковид йоктыручылар да кимеми. Бу көннәрдә йогышлы авыру тәүлегенә уртача 50 кеше дә ачыклана. Әлеге хәл республика җитәкчелеген дә борчуга салган. Бүген коронавирусны авыр кичерүчеләр саны артты. Яшьләр дә, өлкәннәр дә үз-үзен сакламый башлады. Бу безнең сәламәтлек саклау тармагы хезмәткәрләре өчен бик катлауландыра. Бердән-бер саклану чарасы дип белгечләр вакцина ясатуны атый. Көз җитү белән сезонлы вирусларны йоктыручылар да арта. Димәк, иммунитетны ныгытып кую зарур. Алия Хайретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.